аз дип. Бу менә миңа калса драматурглар үстерүнең бик игелекле бер омтылышы. Бу мәктәп минем өчен бик рәхәт урын булды. Мин бик рәхмәтле, чөнки ул теге кәҗәсе түгел мәзәге гыйлем өстәү ягыннан да, кызыклы замандашларым белән аралашу ягыннан да, һәм менә Анастасия биргән дәресләр дә, алар инде менә үзеңә ышаныч беренче чиратта. Дәресләр гади мәктәптә кебек үтмәде, алар инде юмористик формада үтте күбрәк. Без анда от души килдек, чөнки уйлап килдек. Һәм шул вакытта параллель рәвештә безне сценарий язырга өйрәттеләр. Теле фишкаларга өйрәттеләр кебек итеп. Гомумән әйткәндә, мин монда кино төшерергә әйләнергә килдем. Чөнки минем хыялым бар кино төшерергә. Но кино төшерү өчен башта бит сценарий кирәк. Шуңа күрә мин башта сценарий язырга өйрәнергә килдем. Шул теләгем сценарий язырга өйрәнергә. Һәм өйрәттеләр дип уйлыйм. Бу дәрес миңа шактый күп файда китерде, чөнки мин чынлап та киләчәктә драма әсәрләре язырмын дип хыялланам. Һәм әлбәттә Анастасия ханым биргән дәресләр, киңәшләр, тәкъдимнәр, алар минем күңелемдә, башымда озакка калачак, аларны тормыш дәвамында кулланырга язсын дип үмитләнәм. Чынлап та бик кирәкле һәм мөһим мәктәп булды бу. Минем өчен генә түгел, гомумән безнең милләтебез, безнең мәдәниятебез өчен бик кирәкле дәресләр. Шуңа күрә Кәриев театрына бик зур рәхмәт. Алга таба да шундый дәресләр көтеп калабыз. Рәсемне әйткән вакытта без бит инде бу проектны шуңа башлап та җибәргән идек. Үзебез өчен потенциал нинди авторларны эзләп табып була дип әйме. Без әсәрләрне текст буларак укыган вакытта бик кызыктырган әсәрләр булды. Бу ничек булып бетәр икән сәхнә эше менә монысы кулай дип сайладык, карадык. Бу мәктәпне уздырган Анастасия Букреева да кайсыларынадыр басым ясады, экспертлар да кайсыларынадыр бармак белән төртеп күрсәтеп әйтте, менә булары дип әйме. Менә бүген без инде читкалар вакытында сәхнә әсәре бит ул шундый әйбер, ул өстәлдә яткан вакытта гына үзенең бөтен тулылыгында ачыла алмый. Менә без сәхнәдә читкалар вакытында караячакбыз инде. Кайсы әсәрнең чынлап та сәхнә өчен көче һәм эшләнеп бетергә мөмкинлекләре бар, һәм шул мөмкинлекләрдән чыгып, әлбәттә инде безнең жюрида, экспертлар да бәя бирәчәкләр. Һәм сайлап алынган урыннар буенча без инде киләчәктә барыбер дә өметләнәбез. Үзебезнең театр портфеле өчен генә калмас бу әсәрләр һәм авторлар. Аларга башка театрларда кызыгырлар һәм алга таба бу яшь авторларның драматургия юнәлешендә дәвамы, киләчәге юлы булыр, аларга тәкъдимнәр булыр диеп. Һәм драматург ул бит шундый һөнәр, театр белән бергәлектә генә туа чынлап торып сәхнә әсәре. Әгәр дә театрлардан аларга үсәргә мөмкинлек шулай ук тәкъдим ителсә, аларның да ресурслары уяныр, аларның да теләкләре булыр дип көтәбез. Карашның үзенчәлеге нәрсәдә иде? Бу нәкъ безнең үзебезнең милли әдәбият дәреслекләренә кергән классиканы сәхнә өчен адаптацияләү, әзерләү һәм яшь тамашачыга китереп җиткерү иде безнең төп максатыбыз. Менә карап карыйбыз инде. Бу беренчесеннән соң без драматурглар белән 1 ел дәвамында ничек тагын эшләп дәвам итеп бетерә алабыз һәм 1 елдан соң тагын киләсе караш мәктәбен җыярга без үзебез әзер.